Эфирде яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина алга таба койбер темалар турында. Жайын фатирда турмасалар да коммуналь хезмәтләр өчен түлиләр. Бу акчаларны кайтарып буламы? Гүзәл Шихапова белеп кайтты. Чоллыда шешекләр җитми, шәһәрдәшләр Чоллы ТВ редакциясенең кайнар элемтә телефонына зарлана. Сөт фальсификаты юкка чыгачак. 1 июльдән нинди үзгәрешләр гамәлгә керәчәк? Җәй, ял һәм бакча вакыты. Үз фатирларында озак вакыт тормаучылар коммуналь хезмәтләр өчен түләгән акчаларын кире кайтара ала. Моны ничек башкарырга Гүзәл Шихапова сюжетында. 51-нче комплекс тукталыш янында шәһәрдәшләр бакчага барырга җыена. Күбесе җәй буе бакчада торырга планлаштыра. Фатирлары буш булачак. Коммуналь хезмәтләр өчен түләнгән акчаны кире кайтару турында кайберәүләр белми дә, икенчеләре исә документлар җыясы килми ди. Я об этом никогда не думала, потому что, привыкли мы жить по советским законам. Что там, бываем мы там дома или не бываем. Я только что вернулась из Италии. Там страшные налоги, страшнее, чем у нас. Полностью плачу. Целое лето бываю. Январь, февраль, март, апрель. Апрель, май, июнь, июль, август, сентябрь я в огороде. Я все это время плачу деньги ЖКХ. За что, не знаю. Разве такое бывает у нас в России? Да никогда в жизни. Фатирда 5 көннән артыграк тормасаң, коммуналь хезмәтләр өчен түләнгән акчаны кайтарып була. Аеруча бу малосемейка һәм тулай торакта яшәүчеләр өчен актуаль, чөнки аларда индивидуаль үсәпләү җайланмалары куелмаган. Моның өчен идарә итүче оешмага мөрәҗәгать итәргә кирәк. Согласно 354 постановлению, пункт 91, 92, 93, человек, который временно отсутствует в этот период, он должен предоставить следующие документы. Это, во-первых, заявление от гражданина, который временно выбывает. В этом заявлении должны быть указаны фамилия, имя, отчество выбывшего и сроки. То есть, допустим, если человек уехал с 1 мая по 30 сентября, то есть тут обязательное условие, то, что должен быть указан срок. Гариза янына документлар да кирәк. Бу белешмә, билетлар һәм фатирда тормауны раслаучы икенче кәгазьләр булырга мөмкин. Коммуналь хезмәтләр өчен түләнгән акчаны исәпләү җайланмалары куйдыручылар да кайтара ала. Дөрес, бары тик көн күреш калдыкларын түгү һәм лифт белән куллану өчен генә. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Бульвар һәм паркларда күп еллык чәчәкләр һәм куаклар гына, проспектларда да ачык төсләре җитми. Бу хәбәрне Чоллы ТВ редакциясенең кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшебез калдырды. Безнең иҗат төркеме ачыклаганча, Чоллыда чәчәкләр утырту дәвам итә. 1 еллык үсемлекләрне проспектлар буйлап һәм паркларда утырталар. Узган елдагыча тиздән сальвиялар, колеуслар, бегониялар шәһәрне бизәячәк. Халыклар дуслыгы проспектында футбол төбе һәм матрешкалар формасында зур композициялар ясарга исәплиләр. Булар барысы да булачак дип аңлатты шәһәр яшьләндер хуҗалыгы генераль директоры Сәлим Хабибуллин. Әмма безнең сораштыру күрсәткәнчә шәһәрдәшләр чәчәкләр аз дип саный. Yok, җитми монда, вообще yok монда чәчкә. Кая күрәсез? Бер җирдә дә юк. Цветов маловато, я считаю. Надо побольше. Конечно, желательно, чтобы поливали побольше, вон все деревья высохли. Ну что это такое? Здесь на бульваре цветов я не видела. Недостаточно. А хотелось бы? Хотелось бы, конечно. Глаз порадовать. Әгәр дә сезнең берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә номерына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. 1 июльдән сөт һәм сөт ризыклары да Меркурий системасы аша узачак. Бу сөт фальсификатын бетерер өчен үтемле чара булыр дип уйлый авыл хуҗалыгы өлкәсе белгечләре. Әлеге система аша продуктның кая җитештерелгәнен, составын белеп булачак. Бу хакта Марат Әхмәтов сөйләде. Шәхси хуҗалыкларда һәр литр сөт өчен хисап тотарга, электрон документ тутырырга кирәк булмаячак. Авыл, район ветеринар берләшмәләре сыерларның сәламәтлеген тикшереп тора. Шуңа да сөтнең сыйфатына ышаныч зур дип аңлатты авыл хуҗалыгы министры. Бу очракта фермадан тотынып, кибет киштәсенә кадәр бу шималның һәм ул шималның эшкәртелеп әзер продукция әйләнеп сыйфатлы булып барып җитүен кем нинди рәвештә контрольдә тоталар икән, мин әлбәттә әйтә алмыйм. Ил сәламәтлеге өчен аның кадәр күләмдә сыйфатсыз ризыкның кибет киштәсендә булуы киләчәк буыннар өчен ни дәрәҗәдә йогынты ясар. Һәм бу очракта аның өстенә
тәртип салырга кирәк дигән чараларның әлегесеннән дә отышлырагы юк икән, минемчә, моңа тотынып эшләргә кирәк. Шәһәрдәшләрне Россия көнен бәйрәм итәргә чакыралар. Быел бәйрәм чаралары шәһәрнең 3 мәйданында оештырылачак. Җиңү паркының бәйрәм программасы 14 сәгатьтән 17 сәгатькә кадәр дәвам итәчәк. Анда концерт номерлары, флешмоб, вдохновение хореография студиясеннән мастер-класс, интерактив уеннар, викторина, бию марафоны узачак. Геста концерт программасы мәдәният һәм ял паркында үткәрелә. Чара 15 сәгатьтә башлана. Россиянең 3 төсле хәрби акциясе кысаларында Бердәм Россия сәяси партиясының яшь гвардия активистлары шәһәр халкын бәйрәм белән котлап, дәүләтчелекнең төп символы саналучы Россия флагының 3 төсеннән торган тасмалар өләшәчәкләр. Программа барышында чаллылар өчен Россия яшьләре мәсьәләләре буенча социологик сораштыру уздырылачак. Кичке 4-тән 6-га кадәр энтузиастлар бульварында бәйрәм концерты үтәчәк. Чаллы театры Нәүрүз форумында катнашты. 5-нче халыкара театраль белем бирү фестиваль форумы Казанда узды. Форумда Чаллы театры артистлары, хезмәткәрләре дә катнашты. Нәүрүз 5 көн дәвам итте. Һәр көнне катнашучылар төрле семинар, мастер-классларда катнашып, Камал театр спектакльләрендә карады. Бик күп җирләрдән, бик күп Казакъстаннан, Башкортстаннан һәм инде Татарстанның үзеннән бик күп театрлар катнаша. Һәм бу, әлбәттә, безнең белемнәребезне тагын да тирәнәйтү, иҗат мөмкинлекләребезне киңәйтү өчен эшләнә торган бик кирәкле форум. Иртәгә Рамазан айының 24-нче көне Чаллыда сәхәр ашау 0 сәгать 45 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 20 сәгать 16 минутта башлана. Казага калган уразалар булса, бу көннәр өчен уразаны соңрак тотарга да мөмкин. Фарыз ураза Рамазан аенда тотыласы ураза, аны тоту барлык мөселманнар өчен дә мәҗбүри. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, иртәгәгә хәтле. Ем пломбир советский. Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица». За выгодными ценами в Эссон. Помидоры красные на ветке 1 килограмм 99,90. Сосиски российские Дым-Дымыч 1 килограмм 134,90. Акция действует с 5 по 11 июня в гипермаркете Эссон. Действительно выгодно. Эссон.